Бүгін біз ауыл хужалығына бағышланған яңа сәхифә тәқдим итәбез. Берде ауыл хезмәтчәннәре олар жетіштірген продукция, гомумән республикабызны азык-төлек белән тәэмин итүчеләр турында сөйләрбез. Сүзне хезмәттәшем Динә Нәҗметдиновага бирәм. Агросәнәгать комплексы республика иктисадының мөһим тармакларының берсе булып тора. Бу хакта Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Советына юлламасында белдерде. Татарстан президенты искәрткәнчә, быел бертекле культуралардан 5 миллион тоннадан артык ашлык җыелган. Шикәр чигендеренең тулаем җыемы 2 миллион тоннадан аз гына кимрәк, ә май культуралары 600 мең тонна тәшкил итә. Татарстан продукцияның төп төрләре белән тулысынча тәэмин ителгән һәм шактый күләмдә республикадан читкә җибәрү мөмкинлекләренә ия. Хочу выразить слова благодарности сельчанам за их важный и непростой труд. Отдельная благодарность компании «Татнефть» и его генеральному директору Наилю Фатовичу Маганову за ежегодную поддержку отрасли льготным и качественным топливом. Наилю Фатович, перед нашими аграриями стоят серьезные задачи по сохранению достигнутых показателей и повышению эффективности сельхозпроизводства, в том числе за счет улучшения плодородия почвы, а также развития мелиоративного комплекса. Юламаны игълан иткәннән соң вице-премьер Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Морат Чаббаров үз тәэсирләре белән уртаклашты. Личный подсобный хозяйстволар буенча да безнең общий алсаң хайван башы республикада, безнең Россиядә иң зур 928 мең баш. Аның буенча да президент бүген әйтеп узды. Личный подсобный хозяйство, крестьянский фермер хозяйстволарга да ел сайын безгә быел да 2 миллиардтан артык сум бирелде. Шул эшне кичеккә дә барачакбыз. Юламаны игълан итүгә бер көн кала Рөстәм Миңнеханов авыл хезмәтчәннәрен һөнәри бәйрәмнәре белән котлады. Авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көненә алдынгы механизаторлар, агрономнар, терлекчеләр, зоотехниклар, машина белән сыер саву операторларын хөрмәтләделәр. Бүгенге көндә бөтен авыл хуҗалык көрәшләре дәвамладык. И хезмәт вакытта биреп барабыз, кредитларыбыз юк бер тиендә. Техниканы алып торабыз. Хәтта бәйрәмнәрдә дә җитештерү мәсьәләләре турында сөйләшү гадәткә кергән. Бу очракта беренче чиратта республика президенты алдынгыларга бүләкләр тапшырды. Рәхмәт сүзләрен җиткерде. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов соннарны ассызыклап үтте. 5 миллион тоннадан артык ашлык, шикәр чигендере уңышы, рекордлы сөт саву һәм авылга дәүләт ярдәме программаларын уңышлы гамәлгә ашыру Татарстанның азык-төлек иминлеген тәэмин итүдә зур ышаныч тудыра. Һөнәри бәйрәмегез белән котлыйм. Барыгызга туган җиргә мәхәббәт, игелекле хезмәтегез һәм республика үсешенә керткән зур өлешегез өчен олы рәхмәтемне белдерәм. Сезгә бик зур рәхмәт. Иң яхшы механизаторлар, агрономнар, зоотехниклар, машина белән сыер саву операторлары, хуҗалыклар җитәкчеләре һәм фермерлар лаеклы рәхмәт сүзләрен ишеттеләр. Кайберләренә мактаулы исемнәр бирелде. Аларны авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы җитәкчеләре, профильле парламент комитеты башлыгы котлады. Во-первых, хочу всех тружеников села поздравить с праздником, днем работников сельского хозяйства и перерабатывающей промышленности. Во-вторых, как бы погода не складывалась, каждый год мы сеем, каждый год надо убирать хлеб, но сегодня те погодные условия, весенние, лето, и очень они благоприятствовали хорошему урожаю.